туды кезге кин, көк йөзләре яктырган, Раббым тагын матур итеп яңа таңын аттырган. Октябрь атлый урамнан, сентябрьдан калышмый, апаяз күкләре белән табигать белдә ялгышмый. Тыйнак кына үтеп бара, алтын көзне озайтып, агачларның яфракларын матур итеп кызартып. Рәхмәт матур көннәр өчен, жәлләмичә биргәнгә. Тагы да язып куйдым әле, көзне якын күргәнгә. Автор Илнур Галимова.